Кремльдә яшь һөнәр осталарының милли чемпионаты җиңүчеләрен һәм призерларын хөрмәтләделәр. Август ахырында Уфада узган ярышларда Татарстан вәкилләре 140 медаль яулады. Гомум команда зачетында беренче урынны алды. Безнең командага 32 алтын медаль бирелде, ә командага бирелгән кубокны Татарстан президентына да күрсәттеләр. Татарстанлылар арасында рекордчылар да бар. Лаборатор медицина анализы компетенциясендә чыгыш ясаган Алина Шәймөхәммәтова барлык катнашучылар арасында иң күп балл җыйды. Рөстәм Миңнеханов җиңүчеләрне бүләкләде, аларның осталыкларын югары бәяләде. Ваша победа – это, прежде всего, старт успешной карьеры и профессионализма. Каждый из вас сегодня мирового уровня специалист. Вот то, что вы сегодня показали, это ваша конкурентность, это ваше будущее.